Бүгінгі бекетте соғысқа қарсы протест білдірген шектен шулай Крымда 16 февраль марканы өтәсі референдумға бойкот иландырға біз шақырдық. Біздің фикірімізше ол референдум дұрыстығы, ол қанунға туры келмей, һәм дә біз Украинаның территориаль бүтінлігі үшін һәм бұл фикірімізді шеткерге әтілейбіз. Чөнки біздің Крым татарлары қардашларыбыз ойламасындар, біздің Идел Урал жерлегенде яшаучы татарлар алар яклы түгел икән. Біз алар яклы тулы рәвештә теләктәшлек күрсәтәбез. Ни өчен менә бу референдум канунга каршы килергә мөмкин? Чөнки ул Крым татарларының фикерен чагылдырмый, аларның фикереннән тыш эшләнде, һәм дә Крым татарлар бүгенге фикеренчә алар Украина составында калырга тели, һәм дә без шул фикер белән килешәбез. Референдум бәйсезлек бирмәсме синеңчә? Крым татарларына? Юк, чөнки бүгенге көндә Европага омтыла торган Украина да Крым татарлары яшәү яхшырак булыр дип уйлыйбыз. Бәйсез яшәү алар өчен ничек булыр? Монда бәйсезлек турында сорау тормый, монда яки Украинада калу, яки Россиягә кушылу гына, не бары шул гына. Бәйсез турында сүз дә юк хәтта анда. Нәфрәт белән шундый көчле пропаганда бара. Чыкмаган җирең каршы Мәскәү. Крым татарлары 1100 еллар яшаганнар Крымда. Аннары Суворов чугыш шутмары килеп, аларны һөҗүм ясап, аннары Совет властында Сталин аларны нахаксыз сөргән Крымнан. Әлбәттә алар кире Россия карамагына кайтасылары килми. Менә мен Крым татарларын яклап чыгарга менә шундый хис белән чыктым бүген. Бер файдасы булыр микән бу сезнең чараларның? Мин оптимист буларак, оптимист хистә карыйм. Бәлки аңнар Мәскәүдә нәрсә эшләгәнен. Гаскәрләр кермәс дип санам мин. Безнең максат без сугышка каршы дип әйтү. Нинди сугышка? Украина белән Россия сугышка таба бара. Һәм без шул сугышка каршы. Ул сугыш булмаска мөмкин, булырга мөмкин, анысы икенче мәсьәлә. Ул хәзерге шул юл белән барса, референдум юлы белән барсалар, ул сугыш булачак. Чөнки Крымның чыгуы ул Украинаның суверенитетын бузу дигән сүз. Сез Украинага теләктәшлек күрсәтәсез булдымы? Украинага теләктәшлек күрсәтәбез, Украинаның суверенитетын яклыйбыз һәм шулай ук без Крым татарларына теләктәшлек күрсәтәбез.